Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар. Беренче чиратта сезне ТССРның 100 елы белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек, тынычлык телибез. Һәм инде бүген безнең бүгенге көнебез бәйрәмнәргә бик бай. Шулай ук безнең яраткан артистыбыз Илдус Габдрахманов белән яраткан артистыбыз Ирек Кашаповның туган көннәре аларга шулай ук исәнлек, саулык, иминлек, иҗади уңышлар телибез. Бүген инде без тагын сезнең белән пьеса укырбыз. Бу яңа татар пьеса конкурсында катнашкан тагын бер әсәр. Пьесаның авторы Туфан Миннуллин, пьесаның исеме Риваят дип атала. Димәк, башласак та Аллага тапшырып киттек. Туфан Миннуллин, Риваят. Наив романтизм стилендә язылган ике пәрдәле хикәят. Катнашалар Ихтияр, Гөлсылу, Назлыгөл, Аксакал, Байрас, Азамат, Дымбай, Карачура. Беренче пәрдә, беренче күренеш. Елга ярындагы агач күләгәсендә таш өстендә Аксакал үзенең гомер юлдашы сазда көй көйләп мөнәҗәт әйтә. 100 яшәдем, төшенмәдем дөнья гамын, сизми калдым, тоймый калдым яшәү тәмен. Миннән соңра килгәннәргә васыятым шул, өйрәнегез дөньяларда яшәү фәнен. Янып өлгер гыйшык уты кабынганда, өчеп кара канатларың кагынганда, үзең генә белгән моңлы җырың булсын, җырлар өчен яшьлегеңне сагынганда. Ят хурлык китерлек гөнаһ кылма, кеше сөймәс тәкәббер дә кул да булма. Акыллылар киңәшенә кулак сал да, үз намусың, вөҗданыңны күбрәк тыңла. Аксакалның мөнәҗәтенә Гөлсылуның җыры кушыла. Гөлсылу җырлап яр буйлап килә. Агым суда битләремне юсам, зарым бетәр микән? Хәсрәт кайгыларым аккан суга агып китәр микән? Искән җиргә серләремне шишсәм, җилләр тыңлар микән? Җилләр белән зарым очып китеп, җаным тынар микән? Аксакал Гөлсылу җырлап туктагач. Ни сәбәптән моңланасың, Сылузат? Гөлсылу. Моңланырлык сәбәбем бар, бабакай. Аксакал. Сер булмаса әйт сәбәбен, Сылукай. Синең җырың минем җырыма тәңгәл килде, бәлки ярдәмем тияр. Гөлсылу. Юк, бабакай, миңа беркем дә ярдәм итә алмый. Мин кайгы хәсрәтемне җырга салып аккан суга агызырга дип монда килдем. Аккан су аны дәрьяга алып китсен, дәрья киң, тирән, минем кайгымны сыендыра алыр. Аксакал. Дарьялардан киң, дарьялардан да тирән күкләр бар. Син кайгы хәсрәтеңне минем сазыма сөйлә. Сазым синең моңыңны көйгә салып күкләргә таратыр. Күкләрнең күңеле киң, ничәмә гасырлар буе ничәмә миллиард адәм балаларының моң зарын үзенә сыендыра. Сөйлә, Сылузат, сазың кили. Гөлсылу. Мин якты дөньяга туган көнне күршебездә бер ир бала да дөньяга килә. Шул көнне безнең әтиләр безне ярешкәннәр. Ул турыда безгә 10 яшь тулган көнне генә әйттеләр. Без бергә уйнап үстек. Без әле ярешүнең дә, мәхәббәтнең дә ни икәнен белми, аңламый идек. Үсә төшкәч аңлашылды, без өйләнешеп бергә яшәргә тиешбез икән. Шуны белгәч, без бер-беребездән читләшә башладык. Без бер-беребезне бер гаилә төзеп яшәр дәрәҗәдә яратмыйбыз икән. Аңа мин дә, ул да гаепле түгел. Туй буласын белгәч, мин үзгәләндем, ә ул бик үк хафаланмый, туктап кала. Аксакал. Сөйлә, Сылузат, Гөлсылу. Әтиләр сүзе үтәлергә тиеш ди ул. Әтиләр сүзенә каршы килү гөнаһ ди. Ул гөнаһлы булудан курка. Аны мөгаллимә шулай укыткан. Аксакал. Син гөнаһлы булудан курыкмыйсыңмы, балакай? Гөлсылу. Мин дә куркам. Тик аның кебек үк түгел. Мин аңа әйттем, әйтик әтиләргә, кавыштырмасыннар безне, бәхетсез итмәсеннәр дидем. Ул теләми, аталар сүзеннән чыгарга ярамый ди. Бир киңәшеңне, бабакай, ни эшләргә безгә? Җылый. Аксакал. Сабыр, балакай. Дөньяда ике мәхәббәтнең тәңгәл килүе сирәк була, ләкин адәм балалары пар булып яшиләр. Гөлсылу. Бер-берсенә тартылмаган ике кеше ничек пар була алсын? Аксакал. Яши кешеләр парлашалар. Берсен-берсе яхшырак белә башлыйлар. Ул аларны якынайта. Гөлсылу. Юк, бабакай, без инде бер-беребезне яхшы беләбез, әмма көннән-көн ераклаша гына барабыз. Аксакал. Синең мәхәббәтеңә лаек түгелме ярешелгән ярың? Гөлсылу. Юк, мин аны хурларга җыенмыйм, ләкин ярата алмыйм. Ул да миңа битараф, күрәм бит мин, сизәм бит мин, бабакай. Юк, мин әтиләр теләген үтәмәячәкмен. Яратмаган ир белән яшәгәнче мин суга ташланам. Аксакал. Менә моны сөйләрлек, Сылузат. Гөлсылу. Ах, бабакай, син карт инде, мәхәббәтнең ни икәнен оныткансың. Аксакал. Онытып булса икән аны, онытып булса икән. Гөлсылу. Шундый сагышлы итеп әйттең, бабакай. Аксакал. Сагышлы, Сылузат. Мин дә синең ярешелгән ярың кебек гөнаһ эшләүдән курыктым. Гөлсылу. Беләсең, бабакай, минем бит күзем төшкән егетем бар. Мин аны күрсәм, йөрәгем еш тибә башлый. Тик мин аңа гыйшкымны белдерә алмыйм. Ярешелгән кызга бүтәннәргә күз салырга ярамый. Ни өчен ярамый, бабакай? Ул бит миңа ашый,
Ул да сизәм мине ошата. Без кавыша алмабыз микәнни? Аксакал. Мәхәббәт утында янмаган кеше юк ул дөньяда, сылу зат. Тик син сабыр бул. Бәхет кошының бәхет агачына кай яктан килеп кунганын беркем белми. Гөлсылу. Юатма мине, бабакай. Син әйт, нишләргә миңа? Аксакал. Мин шуны гына беләм, сылу зат. Аталар сүзен аяк астына салу зур гөнаһ. Гөлсылу. Син дә шуны әйтәсең, Аксакал. Мин шуны әйтерлек яшьтә, балакай. Синдәй балага теләсәм ни кылан дисәм, мин кем булыр идем? Гөлсылу. Мин бит кыланмыйм, бабай. Мин яшелгән егетне ярата алмыйм. Ул да мине яратмый. Ник безне кавыштыралар? Бу үзе гөнаһ түгелмени? Аксакал. Бу язмыш, бу тәкъдир. Гөлсылу. Сау бул, Аксакал. Аксакал. Син миңа үпкәләдең ахры, балакай. Гөлсылу. Юк, бабай. Сез барыгыз да бер төсле уйлыйсыз. Аксакал. Кемнәр инде ул барыбыз да? Гөлсылу. Өлкәннәр. Аксакал. Өлкәннәр генә түгел, ярешелгән ярың да шулай уйлый дисең. Гөлсылу. Аның яратып караганы юк. Ул мәхәббәт турында уйламый, гөнаһ турында уйлый. Ул да инде картайган, Аксакал. Бәлки өлгереп җитмәгәндер. Өлгерер һәм сине яратыр. Гөлсылу. Кирәкми миңа андый ярату. Сау бул, китеп бара. Аксакал мөнәҗәт әйтә. Бу дөньяның хикмәтләрен кемнәр белә? Кеше гомерен ак-карага кемнәр бүлә? Бер үк гамәл кемгә савап, кемгә гөнаһ? Нигә берәү җырлаганда, берәү көлә? Җырлап ихтияр керә. Ихтияр. Сахраларга чыгып сәйран кылсаң, сандугачлы язгы иртәләрдә, талгын саба җиле сәлам бирер, таң нурлары назлап иркәләрләр. Җанга дава булыр моңын тойсаң, сабыр гына аккан инешләрнең, җырлар туып торыр күңелеңдә, сайрар кышлар булыр дус ишләрең. Аксакал. Сәлам биргән оттың, олан. Ихтияр. Аксакалны күреп. Мөгаллим. Әссәламу алейкум, мөгаллим. Кичерә күрегез. Күрмәдем, Аксакал. Җырлаган җырыңнан шатлыклы аваз ишетелә. Ихтияр. Сагышланыр сагышым, кайгырыр кайгым юк, мөгаллим. Сез дә монда киләсезмени? Беренче күрүм, Аксакал. Аккан суга карап утырырга килдем. Гомер агышларын санарга. Ихтияр. Елга ярының бу урыны миңа да бик ошый. Без монда балачактан бирле уйнарга киләбез. Мин сезләргә рәхмәтлемен, мөгаллим. Сез миңа дөньяда яшәүнең серләрен ачтыгыз. Гөнаһ гамәлләрнең ни икәнен аңлаттыгыз. Мин, мөгаллим, сез сызган юлдан чыкмаска тырышам. Аксакал. Рәхмәт, улан. Мөгаллим өчен шәкертнең рәхмәтеннән зур нәрсә юк. Ихтияр. Ихтияр. Алла буйырса, минем туемда түрдә утырсыз. Озакламый безнең туебыз була, мөгаллим. Мин туганда безнең күршедә бер кыз бала туган. Шул чакта ук безнең әтиләр безне ярешкәннәр. Туй көне дә җитеп килә, Аксакал. Ходай бәхетле гомер насыйп итсен. Ихтияр. Тик миңа ярешелгән кыз кавышуыбызга каршы. Бәхетле булмаячакбыз, ди. Без бер-беребез өчен яратылмаган, ди. Әтиләргә әйтик, туй ясамасыннар, ди. Аксакал. Ярешелгән кызың сине яратмыймы? Ихтияр. Яратмыйм дими, ярата алмыйм, ди. Аксакал. Ә син аны үзең яратасыңмы? Ихтияр. Мин ул турыда уйламыйм, мөгаллим. Әтиләр сүзен мин тыңларга, әтиләр теләгән мин үтәргә тиеш. Әтиләр сүзен тыңламау гөнаһ, үзегез өйрәттегез. Аксакал. Әйе, гөнаһ. Бездә алдан яшәгәннәрнең сүзен сызып барсаң, киләчәккә юлны ничек табарсың? Ихтияр. Ихтияр кинәт чыгып китә дә, кулларына ике зур алма тотып керә. Мөгаллим, күрегез, нинди алмалар? Судан агып киләләр иде. Берсе аның сезгә, мөгаллим, берсе үземә. Алманың берсен тишли. Алыгыз, мөгаллим. Аксакал. Юк, улан, ала алмыйм. Рөхсәтсез кеше әйберен алу караклык, ә угрылык кылу гөнаһ. Ихтияр. Мин бирәм аны сезгә, Аксакал. Ә улар синеке түгел, улан. Синең бакчаңда үсмәгәннәр. Ихтияр. Алар беркемнеке дә түгел, судан агып киләләр иде. Аксакал. Димәк, кемнеңдер бакчасында үскәннәр, өзелеп төшкәннәр дә агып киткәннәр. Ихтияр. Алайса мин аларны кире суга атам. Аксакал. Ләкин син аларның берсен тешләп өлгердең. Алма хуҗасы рөхсәтеннән башка аның алмасын тешләдең. Ихтияр. Мин гөнаһ кылдыммы, мөгаллим? Миңа нишләргә, мөгаллим? Аксакал. Алма хуҗасын эзләп тап та кичерүен сора. Ихтияр. Әгәр дә мин елга яры буйлап өскә менсәм, алма бакчасын эзләп табачакмын, хуҗасын күрәчәкмен. Шулаймы, мөгаллим? Аксакал. Син зиһенле бала. Ихтияр. Сау булыгыз, мөгаллим, мин киттем. Юлга кузгала, аны Гөлсылу кычкырып туктата. Гөлсылу. Ихтияр, ихтияр. Гөлсылу янына килеп. Кичерә күр, Гөлсылу, мин сине күрмәдем. Гөлсылу. Кая болай ашыгасың? Ихтияр. Елгадан агып барган алмаларны алып берсен тешләгән идем. Алма хуҗасыннан гафу үтенергә барам. Гөлсылу. Нигә? Ихтияр. Мөгаллим әйтте. Мин кеше алмасын рөхсәтсез тешләгәнмен. Гөлсылу.
Ул карт синең мөгаллимеңме? Ихтияр: әйе, ул мине гөнаһ кылудан саклап килде, гыйлем бирде. Гөлсылу: нигә кирәк ул гыйлем сиңа, Ихтияр? Гыйлем бит ул уйларга өйрәнер өчен, ә син уйлый белмисең, Ихтияр, синең өчен бүтәннәр уйлый. Карт әйткән үтәргә чабасың, бәлки ул ялгышадыр, Ихтияр. Мөгаллим ялгыша белми, Гөлсылу. Ул үз гомерендә бер гөнаһ эш тә кылмаган зат, Ходай каршысында саф кеше, Гөлсылу. 3 көннән безнең туебыз, Ихтияр. Әйе, Гөлсылу. Син ул көнне зарыгып көтәсеңме? Кавышыбызга куанасыңмы, Ихтияр? Без ярәшелгән, Гөлсылу. Бездән башка ярәшкәннәр. Мин ул туйның булуын теләмим. Ихтияр: өстеңә гөнаһ алма, Гөлсылу. Нинди гөнаһ? Мин сине ярата алмыйм, Ихтияр. Син дә миңа битараф. Синең миндә гамең юк. Син минем барлыгымны белмисең дә. Без ничек бер-беребезне күрмичә бергә яшәрбез, Ихтияр? Әтиләр теләгән без үтәргә тиеш, Гөлсылу. Һаман бер сүз кабатлыйсың, Ихтияр. Дугалар да кабатлана, Гөлсылу. Без инде сабыйлар түгел, Ихтияр. Мәхәббәт дигән нәрсә бар дөньяда. Мин аның ни икәнен аңлыйм, син аңларга теләмисең, Ихтияр. Біз күп әйберләрне аңламыйбыз, ләкин яшибез, Гөлсылу. Нигә яшәргә, Ихтияр? Гомерне Ходай биргән, Гөлсылу. Шуңа күрә без аңа рәхмәтле булырга тиешбез. Безнең аңа рәхмәтебез гөнаһ кылмау, Гөлсылу. Бер-береңне яратмыйча бергә яшәү үзе гөнаһ, Ихтияр. Ә нәрсә соң ул ярату? Ул шайтан уйлап чыгарган нәрсә. Адәм балаларын аздырыр өчен. Оҗмах агачыннан анабыз Хавага мәхәббәт алмасы өзеп биргән. Хава аны Адәмгә ашаткан һәм Ходай аларны оҗмахтан сөргән. Беләсеңме бу хакта? Әгәр дә шайтан биргән алманы Адәм ашамаса, без оҗмахта яшәгән булыр идек, Гөлсылу. Ләкин без булмаган булыр идек. Без Адәм белән Хава мәхәббәтенең җимешләре, Ихтияр. Гөнаһ җыйма, Гөлсылу. Мин гөнаһлы Хаваның дәвамы, гөнаһлы Гөлсылу белән ничек яшәрсең, Ихтияр? Әйтик әтиләргә, безне кавыштырмасыннар. Икебез дә әйтсәк, алар безне аңларлар, Ихтияр. Безне ярәшкәндә алар аңлап ярәшкәннәр. Алар сүзен үтәмәү гөнаһ. Безгә хәтле дә бу юла булган. Без әле бер-беребезне күреп, бергә уйнап үстек. Күпләр бер-берсен туй көнендә генә күргәннәр. Син үзгәләнмә, Гөлсылу. Ходай ничек кушкан, шулай булыр. Өстебезгә гөнаһ җыйсак, Ходай каршында ничек җавап бирербез, Гөлсылу. Ходай яратышмыйча яшәргә кушмаган, җырга күчә. Ниләр сөйләп, ни аңлатыйм сөя белмәгәннәргә, мәхәббәтнең ялкынында көя белмәгәннәргә, Ихтияр. Синең тугры ярың булырмын, канатыңның пары булырмын. Канат нигә канат кагып оча алмаганнарга, күккә ашып йолдызларны кыша алмаганнарга. Гөлсылу. Күңелеңнең күзе булырмын, намусыңның йөзе булырмын. Күңел күзе булмыйдыр ул җаны булмаганнарда, мәхәббәттән кайнап торган каны булмаганнарда. Әйдә кайтыйк калабызга, Ихтияр. Әтиләребез аягына баш орыйк, Ихтияр. Миңа иң элек бу алмалар хуҗасын эзләп табарга кирәк, Гөлсылу. Озак йөрмә, Ихтияр, китеп баручы Ихтиярга. Син миңа сау бул дип әйтмәдең, Ихтияр. Сау бул, китә. Гөлсылу. Сау бул, юлың хәерле булсын. Икенче күренеш. Байрас бакчасы. Байрас алмагач күләгәсендәге утыргычка утырганда, җыр суза. Үзе алмагачтан алма өзеп алып суга ата. Акшам да күп, бакшам да зур, бу дөньяда бер яме юк. Кәләш яшенә җитеп тә кызларымның кияве юк. Шуңа күңелем тынык, миңа бик кирәк онык. Бакшама кем хуҗа булыр, байлыгым калыр кемнәргә? Бабай дип кемнәр дәшәр яман сулаган көннәрдә? Миңа бик кирәк онык, шуңа күңелем сынык. Үзеп баручы Назлыгөлне күреп, кызым, Назлыгөл, Байрас янына килдем, Байрас. Килдем әткәй дип әйт ичмасам, Назлыгөл. Килдем әткәй, Байрас. Кая барасың, Назлыгөл? Мин бит синнән нигә монда утырасың дип сорамыйм, Байрас. Әй шул халкың, Назлыгөл. Алмагачның алмасы алмагач төбенә төшә, әткәй, Байрас. Шулайдыр. Ерак китмә, кияүләр килә. Назлыгөл. Кемгә? Байрас. Әлбәттә сиңа, миңа түгел. Назлыгөл. Кияү бит сиңа кирәк, Байрас. Миңа уланнар кирәк. Картайган көнемдә байлыгымны калдырырга оныклар кирәк. Ходай миңа синнән башка бала бирмәде. Беренче һәм соңгы баласын табып, анаң дөнья куйды. Дөньяда бер шибәр булып үстең, гүзәл дигән даның тирә-якка таралды. 100 илдән кулыңны сорарга килделәр. Син килгән берсен борып торасың. Назлыгөл. Син миннән мине кияүгә биреп кутылырга телисең ахрысы, Байрас. Ни сөйлисең син, кызым? Назлыгөл. Күңелемә ошаганы булмагач нишләтим, Байрас? Бакча капкасы янында тагын кулыңны сорап килүче егетләр тора. Назлыгөл. Торсыннар, Байрас. Бәлки берәрсен ошатырсың, кызым. Ризалыгың биреп керсеннәр, сөйләшеп кара. Күңелең эзләгәне бәлки шулар арасындадыр. Инде бит йөзләп егетне куып җибәрдең. Назлыгөл. Мин кумадым, үзләре киттеләр. Шакыр керсеннәр. Байрас сөйнеп. Әй, егетләр, берегез керсен. Азамат керә.
Азамат керә. Әссәламу алейкум, Байрас. Вәгалейкум әссәлам, кем дип белик? Азамат. Бортаслар иленнән Азамат, Азман байның баласы. Атам сезнең кызыгызны күреп кайткан. Мине җибәрде, кызыгыз Назлыгөлнең кулын сорарга килдем. Назлыгөл үзеңәме, атаңамы? Азамат. Мин ишеттем, сезне әше телле диделәр. Мин үзем дә теше түгел. Уртак тел табарбыз дип уйлыйм. Буйсынымны күреп торасыз. Байрас. Әйе, субханалла, атагыз бик затлы адәм. Азамат Назлыгөлгә. Ни әйтәсез, гүзәл зат? Назлыгөл. Әйтеп бетер сүзеңне, Азамат. Мин әйтәсен әйттем, сез миңа ошадыгыз. Мине дә ошаткансыздыр дип уйлыйм, Назлыгөл. Уйлау һәр кемгә дә рөхсәт ителә. Минем уем булайрак, Азман угылы Азамат. Әгәр мине алыр булсаң, яннарыңа салыр булсаң, уңга да китмә, сулга да китмә, алга атлама, артка да шикмә. Әнә анда кымсыз чүл, уртасында сусыз күл. Ал кулыңа тишек иләк һәм дә янә төпсез чиләк. Сусыз күлдән су сал иләккә, тутыр аны төпсез чиләккә. Чиләк тулгач килерсең, сиңа кулым бирермен. Хуш егет, Азамат. Әйткәнеңне мин төшендем, Назлыгөл. Син үзең дә шуны бел. Кымсыз чүлне дә табырмын, сусыз күлдән су алып, төпсез чиләккә салып, чиләкне тутырырмын, кулыңа тоттырырмын һәм китәрмен борылып. Калырсың буш чиләк тотып. Без Бартас иле егете, Азман байның баласы, ялана белмибез. Мине күрдегез, бишән булырга теләсәгез, хәбәр итәрсез. Китәргә бурыла, туктап, дөресен әйтәм, сез миңа ошадыгыз. Назлыгөл, атагызга сәлам әйтегез, әнигез утырмага килсен. Байрас. Азамат чыгып киткәч, бу ни эш инде кызым, шундый егетне борып җибәрдең, Назлыгөл. Икенчесен чакыр әткәй. Байрас капка ягына карап, кем чирата, керегез. Думбай керә. Әссәламу алейкум. Байрас, вәгалейкум әссәлам, кем дип белик? Думбай Назлыгөлгә караганда сокланудан тораташ булып каткан. Байрас соравын кабатлый. Сезне кем дип белик, егет? Думбай. Әйе, ни дидегез? Байрас, кем син, каян килдең? Думбай, минме? Мин. Назлыгөл алдына тезләнә. Ах, гүзәлләр султаны, мондый гүзәллек. Назлыгөл, төр һәм атамның соравына җавап бир. Думбай. Әйе, мин Тәмтиле вәзирнең углы Думбай булам. Сезнең гүзәллегез турында ишеткән идем, әмма бу хәтле үк булыр дип уйламаган идем. Назлыгөл, йомышың ни, егет? Думбай, йомыш? Нинди йомыш булуы мөмкин? Мин сезне күрдем һәм үлеп гашыйк булдым. Назлыгөл, үләргә ашыкма, ник килдең? Думбай, бирегез миңа кулыгызны. Кул белән кул очрашсын, йөрәккә йөрәк тоташсын. Назлыгөл, шуннан ни? Думбай, шуннанмы? Түшәгебез уртак булсын, гүзәл зат. Назлыгөл, әгәр мине алыр булсаң, түшәгеңә салыр булсаң, куштасыны утка пешер, ярмасыз ботка. Атка мөгез чыгар, балтадан пешер чумар, ярык яса тишеккә, китап укыт ишәккә. Йон үстер бакага, тиресе булыр якага. Шул яканы алырсың, иннәремә салырсың. Башка сиңа сүзем юк һәм үзем юк. Думбай, тел төбеңне аңладым, гүзәл зат. Назлыгөл, хуш дип әйтсәм, аңларсыңмы әйткәнне? Думбай, юк, аңламам, гүзәл зат. Хушлашмыйм мин сезнең белән. Сез һәр вакыт минем уемда булырсыз. Назлыгөл, рәхмәт әйткән сүзегезгә. Думбай, бер багыйм да йөзегезгә. Назлыгөл, рәхим ит. Думбай, рәхмәт сезгә. Сезне күрүем белән дә мин бәхетле, гүзәл зат, чыгып китә. Байрас, монысы миңа да ошамады. Тиле-миле бугай бу. Назлыгөл, гашыйклар тиле була әткәй. Тагын кем бар анда? Байрас, керегез. Кара Шура кергәч, син нигә килдең тагын? Кара Шура, сезнең кызыгызның кулын сорарга. Назлыгөл, минем кулымны сорарга ике тапкыр килмиләр. Кара Шура, мин килдем. Мин Карахан бәкенең угылы. Минем теләгемнең үтәлмичә калганы юк. Мин теләгемә ирешкәнче киләчәкмен. Назлыгөл, син минем җавабымны хәтерлисеңме? Кара Шура, минем хәтерем сәламәт. Назлыгөл, кабатлап күрсәт. Кара Шура, рәхим ит. Иртән түгел, кич түгел, көндез түгел, төн түгел. Юлсыз юлдан юл буйлап, уйламый уйлап, ерак юлга чыгып кит. Бер урманга барып җит. Урман агачсыз булсын, имәннәр шаулап торсын. Сул якка да карама, уң якка да карама, алга артка карама, аска өскә карама. Кара күзеңне йомып, җирдә ятар бер болыт. Су беткәндә агып, шуны учыңа салып, юлсыз юлдан юл табып, кайтсаң бакчама алып, каршыма килеп бассаң, болытны күккә ассаң, шуның күләгәсендә теләр теләмәс кенә сузармын сиңа кулын, булырмын тугры кулың. Ялгышмадыммы? Назлыгөл, юк, Карахан бәг углы. Кайда болытың? Кара Шура, әнә күктә. Назлыгөл, ул мин әйткән болыт түгел. Кара Шура, сусыз болыт дидең. Суы юк, яңгыр яумый. Мин аны ушыма салып килдем дә баш очыңа элеп куйдым. Шуның күләгәсендә басып торабыз, кулыңны бир. Назлыгөл, ул болыт синең ушыңда түгел иде. Кара Шура, ушымда иде. Назлыгөл, мин күрмәдем. Кара Шура,
Мине күрәсеңме? Мин Караханбәк углы Карашура. Син минеке булырга тиешсең. Назлыгөл. Хуш. Карашура. Хуш дияргә ашыкма, кочагымда ятасың бар. Байрас. Егет, эй, кызым белән андый телдә сөйләшергә рөхсәт юк. Әнә капка, яп теге яктан. Карашура. Үзем япкан капканы үзем ачып керермен. Чыгып китә. Байрас. Тагын кем бар анда? Кирегез. Ихтияр киреп. Ассаламу алейкум. Назлыгөл ихтиярны күреп, шундук кашык була. Байрас. Вәгалейкум ассалам. Кем дип белик? Ихтияр. Сез утырган яр астында елга ага, шуның түбән агымында Ташкала дигән кала бар. Мин шуннан. Байрас. Хуш, ни йомыш? Ихтияр. Кулларындагы алмаларны күрсәтеп. Сез бу алмаларны таныйсызмы? Байрас. Хуш, таныйм. Минем бакчада гына пешә мондый алмалар. Ихтияр. Мин аларны судан тотып алдым. Гафу итегез, берсен тешләдем. Мин аның хуҗасы барлыгын белмәдем. Байрас. Белсәң нишләр идең? Ихтияр. Рөхсәт сорар идем. Рөхсәтсез алманы тешләгән өчен гафу үтенергә дип килдем. Илебезнең аксакалы минем мөгаллимем әйтте. Рөхсәтсез кеше әйберен алу зур гөнаһ диде. Минем гөнаһлы буласым килми. Байрас. Бердә гөнаһ кылганың юкмы? Ихтияр. Юк. Байрас. Юк димә, бер Ходай гына гөнаһсыз. Хуш, мин синең гафу соравыңны кабул итмәсәм ни була? Ихтияр. Итәрсез дип өметләнәм. Чөнки мин алманы бакчагызга рөхсәтсез кирип үзеп алмадым. Янә дә күрәм, бу алмаларны сез үзегез үзеп ыргытасыз. Димәк, алар сезгә кадерле түгел. Байрас. Ялгыш уйлыйсың, егет. Алар кадерле булганга мин шулай эшлим. Кадерле булганга син аларны судан тотып алгансың. Ихтияр. Аңлатыбрак әйтегезче. Байрас. Соңрак аңларсыз. Сез өйләнгәнме? Ихтияр. Аңа алманың ни катнашы бар? Байрас. Бар, егет. Соңрак әйтермен. Хәзергә нәтиге алмагач янына Хәзергә әнәтег алмагач янында басып тор әле, чакыргач килерсең. Ихтияр чыгып киткәч. Кызым, ошадымы бу егет? Назлыгөл. Мин аңа бер күрдә гашыйк булдым, әткәй. Ул минем хыялымдагы егет, ләкин ул мине күрмәде. Миңа игътибар итмәде шикелле. Байрас. Күрер дә игътибар да итәр. Димәк, ул сиңа ошады? Назлыгөл. Бик ошады, әткәй. Байрас. Димәк, багучының сүзләре дөрескә чыкты. Синең өчен борчылып багучыны чакырткан идем. Алмаларны үзеп суга ташларга ул киңәш бирде. Кем дә булмаса ул алмаларның берсен бер егет тотып алыр, һәм ул гафу сорап яныгызга килер. Һәм ул сезнең кияүгез булыр дигән иде. Назлыгөл. Әткәй, бир син мине аңа. Ләкин нигә ул мине күрмәде? Мин бит аңа сокланып карап тордым. Нигә күзләремдәге гыйшык утын күрмәде? Байрас. Ашыкма дидем, Ихтиярны чакыра. Егет! Ихтияр кергәч, исемеңне әйтмәдең, егет? Ихтияр. Ихтияр мин. Байрас. Янәшәмдә минем кызым Назлыгөл басып тора. Караңа, карадыңмы? Ихтияр. Әйе. Байрас. Хәзер кызым син чыгып тор. Назлыгөл чыгып киткәч. Шибәрме минем кызым? Ихтияр. Әйе. Байрас. Аның кулын сорап 100 илдән 100 егет килде. Берсенә дә бирмәдем. Инде булай. Әйе. Алмаларны рөхсәтсез алып син зур гөнаһ кылгансың. Әгәр дә мин кичермәсәм, Ходай да синең гөнаһыңны кичермәс. Мин синең гөнаһыңны бер очракта гына кичерә алам. Син минем бер теләгемне үтәргә тиеш. Ихтияр. Теләгегезне әйтегез. Байрас. Тагын бер кат сорыйм. Минем кызым Назлыгөл шибәрме? Ихтияр эндәшмәгәч. Минем соравымны ишетмәдең шикелле. Ул сиңа ошадымы? Ошадымы дип сорыйм. Ихтияр. Минем яшәшелгән ярым бар шул. Байрас. Мин синнән кемең бар дип сорамыйм. Ошадымы минем кызым Назлыгөл дим. Ихтияр. Ул Байрас. Мин аны сиңа бирәм. 100 илдән килгән 100 егеткә тәтемәгән бәхет, 100 илдән килгән 100 егеткә тәтемәгән бәхет сиңа эләкте. Кызыма ир, миңа кияү булырсың. Ихтияр. Минем яшәшелгән ярым бар шул. Байрас. Анысы яшәшелгәндер. Бусы синең язмышың. Ихтияр. Ләкин мин гөнаһтан куркам. Байрас. Нинди гөнаһ? Ихтияр. Гөлсылу атлы бер кыз белән мине туган көнебездә әтиләребез яшәшкән. Әти теләген үтәмәү гөнаһ. Байрас. Син ишетеп тордың, егет. Минем кызым синең күз алдыңда кулын сораучыларның икесен дә куып җибәрде. Сине күргәч сиңа гашыйк булды. Син дә аны күргәч телеңне йоттың. Әйт, мин дөрес сөйлимме? Ихтияр. Әйе. Ләкин Байрас. Яшәшелгән кызың белән бер-берегезне яратасызмы? Ихтияр. Мин белмим. Ул ярата алмыйм ди. Байрас. Алайса нинди гөнаһ турында сөйлисең? Ихтияр. Мөгаллим әйтә. Байрас. Мөгаллимең надан синең, егет. Ихтияр. Мөгаллим турында ди сүз әйтмәгез. Байрас. Алайса сине минем яныма җибәргән мөгаллимеңә кайтып әйт. Тешләнгән алма өчен мин сине гафу итмим.
Гөнаһ турында шуны әйтәм. Без туганда ук гөнаһлы булып туганбыз. Адәм белән Һава гөнаһ кылган өчен оҗмахтан сөрелгәннәр. Ихтияр. Сез Гөлсылу сүзен сөйлисез. Байрас, мин үз сүземне сөйлим. Бар, кит. Мин синең гөнаһыңны кичермим. Ихтияр. Сау булыгыз. Байрас. Хуш. Назлыгөлгә карап кузгала алмый торган Ихтиярга. Хуш дидем. Ихтияр чыгып китә. Назлыгөл. Килер микән әткәй? Байрас. Шу кызым, шу. Синең йөзең үзгәрде. Назлыгөл. Аны күргәч мин кемне эзләгән? Назлыгөл. Аны күргәч мин кемне эзләгәнемне белдем, әткәй. Ләкин минем өметем тышауланган булып чыкты. Килмәс, ярәшелгән диде. Кем икән ул бәхетле җан? Байрас. Ярәшелгәне егетне яратмый. Егет үзе әйтте. Назлыгөл. Ничә инде аны яратмаска мөмкин? Байрас. Сабыр, кызым, сабыр. Ул киләчәк. Назлыгөл. Нигә ул мине күрмәде икән, әткәй? Байрас. Күрде дип әйттем бит инде сиңа. Назлыгөл. Әгәр ул килмәсә, сине эзләп таб, әткәй. Ул беркемнеке дә булырга тиеш түгел. Ул минеке булырга тиеш. Бары тик минеке генә. Ишетәсеңме, әткәй? Өченче күренеш. Беренче күренештәге елга яры. Таш өстендә утырган аксакал мөнәҗәт әйтә. И Ходаем, кодрәтең киң, үзең сакла. Гөнаһ кылсак нурың белән җанны пакла. Адәми зат ялгышлардан хали түгел. Рәхмәтеңнән ташлый күрмә, читкә какма. Кереп мөнәҗәтне тыңлап торган Ихтиярга. Әйтер сүзең бар күренә, олан. Ихтияр. Бар, мөгаллим. Аксакал. Сөйлә, олан. Ихтияр. Мөгаллим, миңа әллә ни булды. Аксакал. Ачыграк итеп әйт. Ихтияр. Мин аны күрдем һәм минем йөрәгем дерт итеп куйды. Минем әле бер кашан да болай булганы юк иде. Минем ишемә, тышыма әйтерсең лә ут кабынды. Сулышым кысылды. Аксакал. Ачыграк итеп сөйлә, олан. Ихтияр. Алма хуҗасының кызын күргәч, минем белән шундый хәл булды, мөгаллим. Әйтер сүземне әйтә алмый тордым. Каяндыр күккә очып киткәндәй булдым. Әйтерсең, миңа канатлар үсеп чыкты. Җырга күчә. Халәтемне урап алган сәер хисләр, зәңгәр күккә очып менде канатланып. Җан авазын җырга салып көйләр туды, күңелемнең кылларында кабатланып. Аллы-гөлле төсләр уйный бар гамәлдә, ай йолдызлар бәйрәм итә күк илендә. Мәхәббәтнең туган мәле шул чактадыр, сабыр җанның күккә ашкан мизгелендә. Мөгаллим, бу нинди хикмәт икән? Әллә мәхәббәт дигән нәрсә шул микән, мөгаллим? Шуның уты кабынды микән күңелемдә? Аксакал. Сабыр кылын, улан. Ихтияр. Мин мендем елга яры буйлап өскә. Килеп җиттем бер бакчага. Бу алмалар үскән алмагачның төбендә бакча хуҗасы утыра. Аның янында гүзәлләрдән гүзәл, чибәрләрдән чибәр, сылулардан сылу, асылларның иң асылы бер кыз басып тора. Бакча капкасы янында кызның кулын сорарга килгән егетләр. 100 илдән 100 егет килгән. Кыз аларның йөзен дә борып җибәргән. Мин ул кызның сүзләрен ишетеп тордым. Шишмә челтерәведәй тавышы күңелемнең кылларын чиртә. Бакчага кергәч, мин аннан күземне ала алмадым. Үзем бакча хуҗасының кичерүен сорыйм. Үземнең күзләрем кызда, Аксакал. Кичердеме сине бакча хуҗасы? Ихтияр. Беләсезме, мөгаллим, ышанасызмы? Бакча хуҗасы миңа шул чибәрләрдән чибәр, гүзәлләрдән гүзәл, сылулардан сылу, асылларның иң асылы булган кызын бирергә тели. Шул чакта гына караклыгыңны гафу итеп гөнаһтан арындырам ди. 100 илдән килгән 100 егетне мыскыллап куып җибәргән кыз бернидә эндәшмәй читтә басып тора. Моны ничек аңларга, мөгаллим? Аксакал. Бәлки сине шаткандыр, Ихтияр. Аның кулын сорап килүчеләр арасында Әмир улы, Вәзир улы, бай да һәм бәк уллары бар. Аларны куа торды, ә мине кумады. Ләкин мин бит ярәшелгән егет, мөгаллим. Нишлим, мөгаллим? Киңәшкә дип сезнең янга чаптым. Бирегез киңәшегезне, мөгаллим. Аксакал. Дөньяның үлчәве бар, улан. Син ике гөнаһ уртасында. Үлчәүнең бер башында атаң сүзен кире кагу, икенче ягында алма хуҗасының теләген үтәмәү. Кайсы гына авыррак? Уйла. Ихтияр. Сез мине уйларга өйрәтмәдегез, мөгаллим. Аксакал. Хак сүз сөйләмисең, улан. Мин сине гөнаһ кылмаска гына өйрәттем. Кылган гөнаһларыңның авырлыгын үлчәргә өйрәтмәдем. Гөнаһларның кичерелми торганнары бар. Илеңә, кавымыңа, ата-анаңа хыянат итү кичерелмәс гөнаһлар. Ихтияр. Әтиемнең теләген үтәмәү кичерелмәс гөнаһмы? Аксакал. Ул турыда улан атаң белән сөйләш. Әгәр ул кичерсә, бакча хуҗасының таләбен үтәү сиңа бәхет китерсен. Ихтияр. Мин әтием янына чабам, мөгаллим. Гөлсылу да миңа әйтте, әтиләребезнең аякларына баш өрек диде. Сау булыгыз, мөгаллим. Ихтияр чыгып барганда Гөлсылу белән очраша. Гөлсылу, мин сине аңладым шикелле. Гөлсылуны кочаклап ала. Гөлсылу Ихтиярның кочагыннан чыгып, "Нишләвең, Ихтияр?"
Ихтияр, кичерә күр, Гөлсылу. Ни булды сиңа, Ихтияр? Ихтияр, мин гашыйк булдым ахрысы, Гөлсылу. Гөлсылу кемгә, Ихтияр? Син беләсең, Гөлсылу, ул синең кебек чибәр, синең кебек гүзәл, ул менә шул алмалар хуҗасының кызы. Мин аны күрүгә, Гөлсылу, мин гашыйк булдым, Гөлсылу, җырга күчә. Халәтемне урап алган сихри хисләр, зәңгәр күккә очып менде канатланып. Жан авазын җырга салып моңнар туды, күңелемнең кылларында канатланып. Әйдә кайтабыз калага, тезләнәбез әтиләребезнең каршына, алар аңларлар безне, алар безне аңларга тиешләр. Гөлсылу, алар аңлады, Ихтияр, туебыз булмаячак, Ихтияр, ничек? Гөлсылу, әтиемнең аягына егылдым, барысын да сөйләп бирдем, ул синең әтиеңә аңлатты. Ихтияр, рәхмәт, Гөлсылу, димәк без үз иркебездә. Мин сиңа да бәхет телим, Гөлсылу, мин хәзер китәм кайткан җиремә. Мин гашыйк булган кызның әтисе, мин гашыйк булган кызны миңа бирергә риза. Сау бул, Гөлсылу, ашыкма. Сиңа аксакалның рөхсәтен алу кирәк, Ихтияр. Нигә, Гөлсылу? Синең әтиеңнең теләге. Безне ярашкәндә ул шаһит булган. Аның рөхсәтеннән башка безнең әтиләр килүшене боза алмыйлар, Ихтияр. Ул рөхсәт итәчәк, Гөлсылу. Ул бит минем мөгаллимем. Әйдә янына барабыз. Аксакал янына китәләр. Мөгаллим, бу Гөлсылу, Аксакал, беләм. Ихтияр, безне ярашкәндә сез шаһит булгансыз икән, Аксакал. Әйе, беләм. Ихтияр, миңа әйтмәдегез, Аксакал. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар, улан. Ихтияр, без Гөлсылу белән икебез дә. Аксакал, анысы да миңа мәгълүм, улан. Ихтияр, безнең әтиләр туйны үткәрмәскә ризалар. Ләкин сезнең рөхсәтегездән башка алар сүзләреннән кайта алмыйлар. Рөхсәт итегез, мөгаллим, Гөлсылу. Рөхсәтегезне бирегез, бабакай, Ихтияр. Нигә эндәшмисез, мөгаллим, Гөлсылу? Әйтегез бер сүз, бабакай, Аксакал. Нинди сүз әйтим? Сезнең аталарыгыз борынгыларының йоласын бузып, үсләренә гөнаһ алырга җыйналар. Әгәр мин дә аларга кушылсам, мин дә гөнаһлы булам. Син беләсең, улан, мин гөнаһ кылмыйча шушы яшемә җиттем. Инде гөнаһ кылып кыямәт көнне Ходай каршына басыйммы, Ихтияр? Үзегез әйтегез, мөгаллим, кичерелмәс гөнаһлар була, кичерелә торганнар була дидегез. Гөлсылу белән мине бәхетле итү гөнаһ түгелдер, Аксакал. Бәхеткә гөнаһ кылып ирешмиләр, улан. Ихтияр, сез әтиләр теләгенә каршы килү гөнаһ дидегез, мөгаллим. Сез бит минем атам түгел, Аксакал. Мөгаллимең белән алай сөйләшмиләр, улан. Ихтияр, бергә булуыбызны Гөлсылу да мин дә теләмибез, Аксакал. Сез теләмисездер, әмма сезнең никахыгыз инде күктә язылган, Гөлсылу. Безгә никах укылмаган, Аксакал. Бәхәсләшмик, Сылу зат, Ихтияр. Аксакал аягына башырып, бирегез рөхсәтегезне, мөгаллим. Гөлсылу Аксакал каршына тезләнеп, рөхсәт итегез, бабакай, Аксакал. Минем гөнаһлы буласым килми, Ихтияр. Аталарыбыз риза бит, мөгаллим, Аксакал. Әгәр минем гөнаһны да өсләренә алалар икән, алсыннар. Ихтияр, мөгаллим, безгә нишләргә, мөгаллим? Гөлсылу тезләнгән җиреннән торып, бабай, телисезме, мин барыгызның да гөнаһын үз өстемә алам. Аксакал, ни сөйлисең син, кызым? Ихтияр, Гөлсылу, барыгыз да гөнаһтан куркасыз. Мин сезнең кылмаган гөнаһларыгызны кичерәм. Аксакал, гөнаһларны Ходай гына кичерә. Гөлсылу, ул сезнең кебек рәхимсез түгел. Ихтияр, Гөлсылу, Аксакал. Син бала кирәгеннән артыкны сөйли башладың. Кыз кешегә әдәплерәк булу килешә. Гөлсылу, сез әдәпсез кыланганга мин гаепле түгел, Аксакал. Миңа сине тыңлап тору гөнаһ, турып китә. Ихтияр, нишләдең син, Гөлсылу? Әйдә гафу үтеник, Гөлсылу. Бар, чабартыннан карт башы белән. Ихтияр, тукта, Гөлсылу, ул бер гөнаһсыз кеше. Гөлсылу, гөнаһсыз кеше булмый. Әгәр кеше бер гөнаһсыз икән, димәк ул яшәмәгән, ул туганда ук үлгән. Ә син шуның артыннан барга җыенасың. Минем күңелем сизгән, сиңа тартылмаган, син тере мәет. Алдашма, син гашыйк булмагансың. Син гашыйк булырга сәләтсез җан, Ихтияр. Пәрдә. Дәвам итәбез. Икенче пәрдә. Байрас бакчасы. Байрас белән Назлыгөл. Ихтияр киләсе юлга карап торалар. Назлыгөл, күренми, Байрас. Кирәгеннән артык ашкынасың, кызым, хәерлегә түгел. 100 илдән 100 егет килде. Араларында кемнәр генә юк иде, берсен дә ошатмадың. Ә бу кем икәнен белмичә, Назлыгөл. Мин аның йөзенә күз салгау кем икәнен аңладым. Аның йөзе якты, йөзе яктының күңеле дә якты була.
Минем кулымны сорарга килүчеләрнең барысы да синең байлыгыңа кызыгып килүчеләр. Байрас, ялгышасың, кызым. Аларның үз байлыклары да җитәрлек. Синең гүзәллегең тартып китерә аларны. Назлыгөл. Гүзәлләр күп дөньяда. Байрас, син берәү генә, кызым. Назлыгөл. Синең гафу сорап килгән егет тә берәү генә. Нигә килми ул? Аны көткәнемне белмим икән. Миңа гашыйк булды дисең юк. Миңа гашыйк булды дисең юктыр, әткәй. Килер иде. 5 көн үтте бит инде. Байрас. Өзгәләнмә, киләчәк ул, киләчәк. Назлыгөл. Әткәй, без сиңа шундый оныклар бүләк итәчәкбез. Син аларны сөеп туймассың. Байрас. Ходай насыйп итә күрсен. Назлыгөл. Ярәшелгән булуы хак микән? Бәлки болай гына әйткәндер. Юлда килүчеләрне күреп алып. Әткәй, бу ул түгел. Байрас. Карахан бәкнең угылы Карашура. Тагын нигә килә инде? Син аны 2 тапкыр барып җибәрдең бит инде. Назлыгөл. Кертмә, әткәй. Мин берсен дә күрергә теләмим. Мин бары тик бер генә егетне көтәм. Байрас. Керсен. Белим ниятен. Син курыкма, кылычым янымда. Сине һәм үземне сакларлык куәтем үземдә. Карашура керә. Бакчагызга бу юлы рөхсәтсез кирдем, Байрас бай. Кичерерсез. Байрас. Кергәнгә чыгар юлда бар. Карашура. 3нче кат килүем, Байрас бай. Байрас. Күреп торабыз. Карашура. Гүзәлләрдән гүзәл кызыгыз нигә дәшми? Назлыгөл. Минем кулымны сорарга 3 тапкыр килмиләр. Минем сүзем 3 түгел, бер генә. Карашура. Мин килдем. Мин тирә-яктан дан тоткан Карахан бәкнең угылы. Минем теләгемнең үтәлемчә калганы юк. 3 килермен, 5 килермен, 100 килермен, теләгемә ирешкәнчә килермен. Назлыгөл. Син минем җавабымны хәтерлисеңме? Карашура. Минем хәтерем сәламәт. Назлыгөл. Кабатлап күрсәт. Карашура. Рәхим ит. Иртән түгел, кич түгел, көндез түгел, төн түгел, елсыз юлдан юл буйлап, уйламый, уйлап, ерак юлга чыгып кит, бер урманга барып җит. Урман агачсыз булыр, имәннәр шаулап торыр, сул якка да карама, уң якка да карама, алга-артка күз салма, кара күзеңне йомып, җирдә ятар бер болыт, су беткәнди агып, шуны учыңа салып, юлсыз юлдан юл табып кайтсаң, бакчама алып, каршыма килеп бассаң, болытны күккә ассаң, шуның күләгәсендә теләр-теләмәс кенә сузармын сиңа кулын, булырмын тугры кылың. Ялгышмадыммы? Назлыгөл. Юк, Карахан углы, кайда болытың? Карашура. Күзеңне йомып күккә кара, болытымны күрерсең. Назлыгөл. Ул мин әйткән болыт түгел. Карашура. Сусыз болыт дидең. Яңгыр яумый, димәк суы юк. Мин аны ушыма салып китердем дә баш очына элеп куйдым. Шуның күләгәсендә басып торабыз. Кулыңны бир. Назлыгөл. Ул болыт синең ушыңда түгел иде. Карашура. Кулымда иде. Назлыгөл. Мин күрмәдем. Карашура. Ә мине күрәсеңме? Карахан углы Карашураны күрәсеңме, Байрас кызы? Назлыгөл. Күрмим. Карашура. Күзеңне ачыбрак кара. Назлыгөл. Карадым, чыгып барган изеңне күрәм. Хуш. Карашура. Хуш дияргә ашыкма, кочагымда ятасың бар. Байрас. Эй, кызым белән андый телдә сөйләшергә рөхсәт юк. Карашура. Мин андый телдә сөйләшергә мәҗбүр итмәгез. Мин Карахан бәк углы Карашура. Байрас. Әнә кергән капкаң, Карахан бәк углы Карашура. Теге яктан яп. Карашура. Капканы кызың белән бергә ябарбыз, Байрас бай. Кылычыңа тотынма, сугышырга дип килмәдем. Бир кызыңны, Байрас бай. Назлыгөл. Юк. Карашура. Тавышын кырчыкмый Назлыгөл. Назлыгөл. Юк. Карашура. Сәбәбен әйт һич булмаса. Назлыгөл. Мин синнән куркам, Карахан углы. Карашура. Бир кулыңны, курыкмассың. Назлыгөл. Минем көткән егетем бар. Карашура. Бәк углы түгелдер. Назлыгөл. Көткән кеше хан улыннан да кадерлерәк була. Карашура. Бу синең соңгы сүзеңме? Назлыгөл. Соңгы сүзем. Карашура. Якынрак килеп күземә карап әйт. Назлыгөл Карашура янына килеп. Соңгы сүземне тагын бер кат кабатлыйм. Мин синеке булмаячакмын. Карашура. Минем дә соңгы сүзем бар, Байрас бай кызы. Назлыгөлнең битенә нидер сибә дә чыгып йөгерә. Назлыгөл куллары белән битен каплап сыгылып төшә. Байрас. Кызым, ни булды, кызым? Назлыгөл. Минем күзләрем эчтә, әткәй, алып төш елгага, юйк. Байрас. Әйдә, кызым. Назлыгөлне җитәкләп алып чыгып китә. Ихтияр керә, Назлыгөлне эзли, җыр суза. Ихтияр. Язмыш безне очраштырды көтмәгәндә. Гыйшкым мине алып килде яннарыңа. Язмыш безне ярлар итеп кавыштырса, каршыларбыз бергә бәхет таңнарында. Ярдан Байрас белән Назлыгөл күтәреләләр. Ихтияр каршыларына йөгереп килә. Назлыгөл. Кемдер бар, мин аны күрмим, әткәй. Байрас. Ул синең көткәнең. Назлыгөл. Соңлады, соң инде, әткәй, алып кайт мине өйгә. Ихтияр. Назлыгөл, әтием, алып кит. Ихтияр ни уйларга белми торганда Байрас әйләнеп керә. Ихтияр. Ассаламу алейкум, мин килдем. Байрас. Күрәм.
Ләкин вакытсыз килдең, ихтияр. Мин мөгаллимем янында идем, рөхсәт алырга тиеш идем. Байрас. Ишеттеңме кызымның сүзләрен? Ихтияр. Ишеттем, әмма аңламадым. Байрас. Гөнаһың кичерелде, анысын аңладыңмы? Ихтияр. Ләкин Байрас, ишеттең, кызым сине күрергә теләмәде. Ихтияр. Бирәм дигән идең. Назлыгөл дә каршы сүз әйтмәде ул чакта. Байрас. Хуш, егет. 5нче күренеш. Беренче күренештәге елга яры, Аксакал шул таш өстендә утыра, мөнәҗәтен әйтә. Аксакал. Гомер буе саклап килдем аклыгымны, гөнаһ кылмый каршыладым картлыгымны. Тик гөнаһсыз яшәдем дип сөенә алмыйм, уртаклашыр бер кешем юк шатлыгымны. Яшьлегемдә бер гүзәлгә гашыйк идем, үзем сөйдем, үзем сөю гөнаһ дидем. Бу гөнаһлы уйларымны кичер, Ходам. Бүген уйлыйм, мин кемгә соң бәхет бирдем. Гөлсылу йөгереп керә, Аксакал янына килә. Мин сезне эзлим, бабакай. Аксакал. Нигә тагын кирәк булдым, Сулукай? Гөлсылу. Әтиләребезгә фатихагызны биргәнсез икән, Аксакал. Шулай тиештер дип санадым. Хәерле булсын. Гөлсылу. Хәерле булыр, Алла буйырса. Кешеләрнең бәхетенә киртә кормау хәерле эш бит, бабакай. Тиздән безнең туебыз булыр, сез шул туйның түрендә утырырсыз. Аксакал. Рәхмәт, Сулукай. Ярешелгән кешен күренми нигәдер. Гөлсылу. Ул да бәхете белән очрашырга китте. Ул әле белми сезнең фатиха биргәнегезне, белгәч сөенер. Ә сезнең бабай, гашыйк булганыгыз булдымы? Аксакал паузадан соң. Мин дә бит адәм баласы, сылу зат. Гөлсылу. Ә ул шибәр идеме? Аксакал. Күп сораулар бирәсең син, кызым. Гөлсылу. Кичер, бабакай. Рәхмәт сезгә, бабакай. Сау бул, бабакай. Аксакал янынан китә, елга яры буйлап шатлыгыннан нишләргә белмичә йөри, җыр суза. Эй агымсу, күрәсеңдер, мин бәхетле бүген. Бәхетемне син күрәмсең, минем зәңгәр күгем. Безгә сез бәхет теләгез, гөлләр, бөдрәталлар, сәгъдәт һәм бәхет теләп, алсу таңнар атар. Ихтиярны күреп алып, аңа каршы йөгерә. Ихтияр. Исәнме, Гөлсылу? Гөлсылу. Безгә бәхет инде. Аксакал бабай фатихасын биргән. Ә син нигә булай буйык? Ихтияр. Соңладым. Соңга калдым, Гөлсылу. Гөлсылу. Ни булды? Сөйлә. Ихтияр. Синең бәхетле көнеңдә, шатлыгың ташып торганда үз хәсрәтемне сөйләү килешмәс. Гөлсылу. Без бер көнне туып бергә уйнап үстек. Арабызда гыйшык уты кабынмаса да, син миңа якын. Син минем хисләремне аңладың. Икенче берәүгә булган мәхәббәтемне кабул иттең. Сине бәхетле итеп күрәсем килә. Бәхетле идең бит. Ихтияр. Бәхетем кыска гомерле булды. Җырга күчә. Хыялымның ал гөлләре шиңделәр инде. Бәхет кышы кунган таулар иңделәр инде. Мин каршылар алсу таңнар атмый калдылар. Җилдән җитез тулпарыма тышау салдылар. Аксакал янына килә. Мөгаллим, кичер, мөгаллим. Синең фатихаңны алмый киткән идем, Ходай каһәренә юлыктым. Алма бакчасының хуҗасы гөнаһымны кичерде, тик минем гыйшкым төшкән кыз миннән баш тартты. Аксакал. Сәбәбе ни? Ихтияр. Белмим, мөгаллим. Атасы аны миңа биргә җыенган иде бит. Кыз да каршы түгел иде. Мин ашкынып бардым. Кыз сөйләшергә дә теләмәде. Соңладың диде. Нигә соңладым? Аңламадым. Мин бит чабып бардым. 3 көн үтәсе юлны бер көндә үттем. Нишлим, мөгаллим? Аксакал. Син инде үсеп егет булдың, алан. Минем итәгемә ябышып йөрер яшең узды. Ихтияр. Нишлим, мөгаллим? Әнә бит фатихаңны алмаган идем дә. Ярдәм ит, мөгаллим. Аксакал. Ничек итеп? Ихтияр. Син беләсең. Син барсын нәрсәне дә, син бар нәрсәне дә беләсең. 6нчы күренеш. Байрас бакчасы. Байрас белән Назлыгөл алмагач янында утыралар. Назлыгөл. Әткәй, юлда берәүдә күренмиме? Байрасы. Юк, кызым. Назлыгөл. Әткәй, алмагачның алмалары бармы әле? Байрас. Бар, кызым. Назлыгөл. Үзеп бир берсен. Байрас үзеп биргән алманы күкрәгенә кыса. Юлда берәүдә күренмиме, әткәй? Син яхшылап кара. Бәлки ул әле ерактадыр. Байрас юлга текәлебрәк карый. Кемдер килә, кызым. Назлыгөл. Әткәй, алып кит мине өйгә. Байрас. Көтәсең бит, кызым. Назлыгөл. Алып кит. Әйт аңа, килеп йөрмәсен. Киләме? Байрас. Ул түгел бугай бу? Назлыгөл. Нигә ул түгел? Ул булырга тиеш иде. Байрас. Ни дип әйтим инде, кызым? Назлыгөл. Әтием, син миңа ачуланмыйсыңмы? Байрас. Нигә? Назлыгөл. Килүче кем, әткәй? Байрас. Таныш кыяфәт. Кайчандыр синең кулыңны сорап килүчеләрдән берсе шикелле. Назлыгөл. Монысы нишләргә тели?
Кірсін әткәй, син әйт, бирәм деген. Хәзер үк алып кит деген. Байрас, ни сөйлисең, кызым? Назлыгөл. Сынысым килә әткәй, беләсем килә, бар микән ул мәхәббәт? Азамат керә. Ассаламу алейкум, Байрас бай. Мин Азман бәкнең углы Азамат буламын. Танығансыздыр дип беләм. Назлыгөлгә. Гүзәл зат, мин тагын килдем каршыгызга, ләкин ялынып килмәдем. Байрас алдына кылыч ташлый. Алыгыз моны, Байрас бай. Байрас. Ни ул? Азамат. Карахан бәк углы Кара Шура кылычы. Ул юк. Шакшы затлар җир өстендә яшәргә тиеш түгел. Назлыгөл. Син? Азамат. Әйе, мин, гүзәл зат. Мин барысын да ишеттем. Ләкин бу сезнең өчен үч алу түгел. Аны юк итеп сезнең кулыгызны сорау түгел уемда. Мин бары тик җир өстен бер шакшыдан чистарттым. Әйттем, кулыгызны сорарга ялынып килмәдем. Әгәр дә күңелегездә минем өчен бер почмак бар икән, Назлыгөл, туктагыз, Азамат. Сез минем өчен иң гүзәл зат. Беренче тапкыр күргәндә йөрәгемне биләгән асыл зат. Шуннан артыгын әйтә алмыйм. Назлыгөл, кичерегез, егет солтаны. Мин сезгә рәхмәттән башка сүз әйтә алмыйм. Азамат. Мин сезне кызганып килмәдем, гүзәл зат. Кешене кызгану, аны түбәнсетү. Сез элекке кебек үк гүзәл. Мин сез әйткәнне дә, мин әйткәнне дә онытмадым. Камсыз чүлне табармын, сусыз күлне табармын, сүсез күлдән дә су алып, төпсез чиләккә салып, чиләкне тутырырмын. Сау булыгыз, гүзәл зат, сау булыгыз, Байрас бай. Чыгып китә. Байрас. Байрас. Кызым, Назлыгөл, дәшмәткәй. Ни әйтәсеңне беләм, Байрас. Алай тәкәбер булырга ярамый, Назлыгөл. Бу тәкәберлек түгел, әткәй. Кара, килүче күренмиме, Байрас? Кемдер килә? Әмма ул кыз бала бугай. Әйе, кыз бала. Нигәдер ашыга чаба бер хәбәр китерәме? Хәерле хәбәр булсын, Назлыгөл. Егетләр килгән юлдан кызлар йөри башлады. Әткәй, күңелем сизә, ул миңа ниндидер шатлыклы хәбәр китерәдер. Байрас. Ходай кушсын, Назлыгөл. Әткәй, теге кылычны суга ат. Байрас. Нигә, кызым? Назлыгөл. Ятсын дәрья төбендә, берәүнең дә кулына эләкмәсен. Байрас. Синеңчә булыр, кызым. Гөлсылу керә, сулышын көчкә ала. Гөлсылу керә, сулышын көчкә ала. Байрас байның бакчасымы? Назлыгөлгә. Син аның кызымы, Назлыгөлме? Байрас. Үзең кем буласың? Гөлсылу. Мин Ташкаладан, ихтиярның ярешелгән кызы. Танышмы сезгә ул исем? Мин сезгә күңелсез хәбәр китердем. Ләкин ул хәбәрнең ахыры күңелле булсын өчен Назлыгөлнең сүзе кирәк. Шуны әйтим иңелек, без инде ихтияр белән ярешелгәннәр түгел. Мин башка берәүнең хәләле булачакмын. Назлыгөл түземсезлек белән. Хәбәрне әйтегез, Гөлсылу. Мин аны үзегезгә генә әйтергә тиеш. Назлыгөл. Әтиемнән яшерер сүзем юк, Гөлсылу. Ике кыз сөйләшкәндә ир заты артык, Назлыгөл. Әткәй, ни әйтәсең? Байрас. Сөйләшегез, кызым, Гөлсылуга. Хәбәрең яман булмасын, Гөлсылу. Мин яман димәдем, күңелсез дидем. Байрас читкә авышкач Назлыгөлгә. Сез чыннан да чибәр, Назлыгөл. Хәбәрегезне әйтегез, Гөлсылу. Әйтеп куям, мин ихтиярның бәхетле булуын телим, Назлыгөл. Хәбәрегезне әйтегез, Гөлсылу. Ихтияр урын өстендә ята, Назлыгөл. Ни булды аңа, Гөлсылу? Сәбәпчесе сез. Сезгә ул гашыйк булган, беләсездер. Аңлавымча, беренче килүендә сез аның гышкын кабул иткәнсез. Хәтта сезнең әтигез аңа сезне кияүгә бирергә теләгән. Икенче килүендә сез аны куып җибәргәнсез, Назлыгөл. Мин куып җибәрмәдем, Гөлсылу. Соңладың дигәнсез. Ни булды? Ихтияр сәбәбен белми. Сәбәбе нидә? Нигә сез читкә карап сөйләшәсез? Назлыгөл пауздан соң. Нигә үзе килмәде? Гөлсылу. Ихтияр сез белгән, сез күргән егетләргә ошамаган. Ул үз бәхете өчен үзе көрәшә белми. Ләкин ул саф күңелле егет. Сәбәбен дә аңлатмыйча аны куып җибәргә сезнең хакыгыз юк. Назлыгөл пауздан соң. Сәбәбе бар, Гөлсылу. Мин аны белмичә моннан китмәячәкмен, Назлыгөл. Сез минем күземә карагыз. Гөлсылу. Карадым, Назлыгөл. Ни күрәсез? Гөлсылу. Сезнең күзләрегез күрмиме, Назлыгөл? Әйе, мин сукыр, Гөлсылу. Бу турыда ихтияр белә идеме, Назлыгөл? Юк, Гөлсылу. Нигә әйтмәдегез, Назлыгөл? Син мине газапларга килдеңме, Гөлсылу? Мин миңа ярешелгән ярның минем кебек үк бәхетле булуын телим, Назлыгөл. Мин дә аның бәхетенә киртә булырга теләмим. Без беренче очрашканда күзләрем күрә иде. Мин аңа күзләремне тутырып карадым. Көткәнем килде дип куандым. Икенче килгәндә, юк. Мин аны бәхетсез итәргә теләмим, Гөлсылу. Сәбәбен әйтергә тиеш идегез, Назлыгөл. Син әйтер идеңме, Гөлсылу? Мин аңа әйттем. Син миңа якын, әмма ярата алмыйм дидем, Назлыгөл. Син сау сәламәт, Гөлсылу.
Сез аның килүен көтәсезме? Нигә эндәшмисез? Назлыгөл. Көтәм, ләкин Гөлсылу, ул килер. Ихтиярның сөйләвенә караганда, сез 100 илдән килгән 100 егетне борып җибәргәнсез. Ихтияр соңгысы булыр. Назлыгөл. Син шундый ышанып әйтәсең. Гөлсылу. Без көчле кавым балалары, Назлыгөл. Безне ышаныч, өмет яшәтә, Назлыгөл. Син ерак юлны җәяүләп үттеңме? Байрасны чакыра. Әткәй, Байрас, тыңлыйм кызым, Назлыгөл. Әйт, кунакны каласына итеп куйсыннар, Гөлсылу. Юк, мин ихтиярны монда көтәм. Әгәр рөхсәт булса. Байрас бай, әгәр ихтиярны алырга кешеләр җибәрсәң, миннән рәхмәт ишетерсез. Җиденче күренеш. Шул ук урын Байрас белән Аксакал. 100 яшәдем, төшенмәдем дөньяга мен. Сизми калдым, татымый калдым яшәү тәмен. Миннән соңра килгәннәргә васыятым шул. Өйрәнегез дөньяларда яшәү фәнен. Үзем шулай көйләдем, яшәвемнән разый булмадым. Шәкертләремне үзем яшәгәнчә яшәргә өйрәттем. Шәкертләрем минемчә яшәргә тырыштылар. Хәзер уйлыйм, ялгышканмын ахрысы. Фани дөнья белән хушлашканчы бер ялгышымны төзәтергә булдым. Иң зиһенле, иң күркәм шәкертемә мәхәббәт зәхмәте, гышкы шире йокты. Нигәдер мин аны бу ширдән давылыйсым килми. Тәкъдирне Ходай яза. Тәкъдирендә синең кызыңны очрату насыйп булган. Байрас. Кызым да бит язмышының шул якка борылуын көтеп яшәде. Әмма әнә ничек килеп чыкты. Аксакал. Кызыңның нигә ихтиярны биздергә теләвен мин аңлыйм. Ул үзенең мәхәббәтен саф килеш сакларга тели. Газаплы булса да мәхәббәтне озын гомер итәсе килә. Егетнең өйләнешеп яши башлагач күңеле катудан курка. Ләкин минем шәкертем андый түгел. Кызыгызның шундый хәлгә тарынганын белгәч тә аның хисләре үзгәрмәде. Байрас. Кызым да аны үзе көтә үзе. Бүген дә егетнең килүен көтте. Килгәнен ишеткәч, кирип бикләнде. Аксакал. Чакырыгыз аны минем янга, Байрас әфәнде. Байрас. Чыгар микән? Китә. Аксакал. 100 яшәдем, төшенмәдем дөньяга мен. Гөлсылу белән ихтияр керәләр. Гөлсылу. Бабакай, сез ачуланыгыз ихтиярны, ул бигрәк кыюсыз. Аксакал. Тимә аңа сузат, әрсез булуга караганда кыюсыз булу яхшырак. Гөлсылу. Ул ир кеше, хатын-кызлар ир затына сыйнырга тиеш. Аксакал. Әгәр дә ихтияр әрсез булса, син аннан баш тарткан булыр идеңме? Гөлсылу. Мин бит баш тартмадым. Әмма, Аксакал, әмма шул менә. Улан, син нигә дәшмисең? Синең турыда сөйләшәбез. Ихтияр. Мин сезне тыңларга өйрәнгән. Аксакал. Өйрәнүең бик яхшы. Сылу затның сүзләрендә дә хаклык бар. Сине бәхетле итәр өчен ул йөри. Киләләр. Мин аның белән үзем генә сөйләшергә тиеш. Гөлсылу белән ихтияр китәләр, Байрас белән Назлыгөл кергәч. Исәнме, саумы, гүзәл зат, Назлыгөл. Сезгә исәнлек телим, Аксакал. Каршы килмәсән икәүдән икәү калыр идек. Назлыгөл. Әткәй, мин риза. Байрас китә. Аксакал. Гүзәл зат. Минем ни әйтергә җыенганымны беләсеңдер, Назлыгөл. Беләмдер, Аксакал. Бер генә сорау сорыйм. Сез аны яратасызмы, Назлыгөл? Сезнең алда мин ул сүзне әйтергә оялам, Аксакал. 100 илдән килгән 100 егетне борып җибәргәндә кыю булгансыздыр, Назлыгөл. Алар Аксакал түгел иделәр. Аксакал. Мин ерак юлны якын итеп үзем килдем. Шәкертемнең бәхетле булуын теләп килдем, Назлыгөл. Мин дә аның бәхетле булуын телим, Аксакал. Ул синнән башка бәхетле булмаячак. Син җылыйсың. Мин беләм бу синең хәсрәттән җылавыңның соңгысы булачак. Чакырыйммы үзен, гүзәл зат? Аның күңел күзенең нуры күп, икегезгә дә җитәрлек, Назлыгөл. Нигә үзе генә килмәде ул, Аксакал? Анысында минем гаебем дә бар. Кичерә күр. Ихтиярны чакыра. Алан, ихтияр кергәч, мин Байрас әфәнде янында булырмын. Китә, Назлыгөл. Назлыгөл озак паузадан соң. Син миңа алай төбәлеп карама. Ихтияр. Мин сиңа гомерем буе шулай караячакмын, Назлыгөл. Күпме карасам да күзләрем күреп туймас, Назлыгөл. Мин ни белән җавап бирермен, Ихтияр? Мин күз карашымны әҗәткә бирмим, Назлыгөл. Назлыгөл куллары белән күзләрен каплагач, ни булды сиңа, Назлыгөл? Назлыгөл. Мин саташам, бугай. Кулларын күзләреннән алып, мин сине күрәм, Ихтияр. Бер-берсенә карашып торалар. Гөлсуының җыры ишетелә. Эй агымсу, күрәсеңдер, мин бәхетле бүген.
Бәхетемне син күрәмсең, минем зәңгәр күгәм. Безгә сез бәхет теләгәс гөлләр, бөдрә таллар, сәгъдәт һәм бәхет теләп атар алсу таңнар. Пәрдә. Шушының белән безнең пьесабызны укып бетердек. Пьеса тәмам. Түземлегегез өчен, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Киләсе очрашуларга кадәр бик зур рәхмәт.